Ике атнадан Казанда эшче һөнәрләр буенча World Skills чемпионаты ачылачак. Ачылу һәм ябылу тантаналарында билетлар инде сатуда. Ярышларның үзе үткәреләчәк Казан Экспо үзәгенә керү бушлай. Моның өчен электрон билет кына кирәк. Анысын ничек алырга? Хәзер тәртибен аңлатырбыз. Грандиоз тамаша, дөнья күләм ярыш, безнекеләр сынатмасма. Тарихи вакыйганы карамый калма. Чемпионат узачак Казан Экспо мәйданчыкларына бушлай керергә мөмкин булачак. Моның өчен махсус сайтка кереп электрон билет кына алырга кирәк. Сайтның адресы worldskillskazan2020.com. Ярышларны карау өчен менә шушы төймәгә басарга кирәк. Гади генә теркәлү таләп ителәчәк. Аннан соң теләгән көнгә билет алырга мөмкин. Төшкә кадәр яисә төштән соңгы вакытны сайлап. Эй! Минем дә барасым килә. Әлбәттә барабыз. 12 яшькә кадәр балаларга сайтта теркәлү һәм билет алу кирәкми. Иң мөһиме яннарында олылар булсын. Электрон билетларыгыз принтердан чыгарылган булсын. Казан Экспода билет сканерлары штрих-кодны телефоннан да укый ала. Әмма минем телефондагы кебек экраны ярылган булса, проблемалар туарга мөмкин. Шуңа күрә кагаз вариантын онытмагыз. Ачылу һәм ябылу тантаналарына билетлар түләүле, аларны Казан Арена стадионы кассаларыннан сатып алырга була. Иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшлиләр. Шулай ук World Skills Казан 2019 сайтына кергә мөмкин. Анда да теләгән сектор, рәтне, урынны сайларга була. Билетларның хакы 300 сумнан 1050-га кадәр. Бөтен сорауларга да чемпионатның контакт үзәгенә шалтыратып җавап алырга мөмкин. Айгөл Бәдретдинова, Андрей Сентальцев, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.